Исәмісіз, дүшәмбе яңалыклары белән таныштыруны дәвам итәбез. Эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Фәнис Камал эшли. Бүген безнең программада. Яршаулыда янган кунакханәне тәртипкә китерә башлаганнар. Менә бу урыннан янгын киткән дип фаразлыйбыз. Бу безнең охрана бүлмәсе. Янгын бинага нинди зыян китергән, аны кайчан ачырга ниятлиләр? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Халык сәнгате һөнәрчелегенә бүген нинди ихтыяҗ бар, аны үстерү өчен нинди мөмкинлекләрне кулланалар? Татарстан әйдәп баручы булырга тиеш. Россиядә кемдер бу мәсьәләләрне күтәрергә, яңгыратырга тиеш федераль дәрәҗәдә. Казанда узган фәнни-гамәли конференцияда тәҗрибә алмашудан Гөлнас Сәйфетдинова. Татарстанда СВОда катнашучылар өчен яңа социаль ярдәм чарасы гамәлгә кертелде. Если он заключает контракт в воинской части, расположенной на территории Республики Татарстан, он получает право на получение единовременной выплаты в 305 тысяч рублей согласно указа Раисы Республики Татарстан. Матди ярдәмнән кемнәр файдалана ала? Бу хакта Алия Хайретдинова. Бүген Яршаулыда узган шимбәдә янган кунакханәне тәртипкә китерә башладылар. Тикшерүчеләр исә бу хәлнең килеп чыгу сәбәпләрен дә ачыклый. Кунакханә җитәкчелеге бүген бинаны ничек төзекләндерәчәкләрен дә игълан итте. Алар белдерүенчә, аның 5тән 1 өлеше генә зыян күргәне, шуңа күрә эш озакка сузылмаячак. Бүген безнең төшерү төркеме янган бинаның эченә кирде һәм андагы хәлне дә бәяли алды. Исегезгә төшерик, янгын вакытында кунакханәдә 72 кеше булган. Алар чыгып өлгерә, 3 кеше төтен белән агулана. Барысы да исән-сау. Гадәттән тыш хәл урыныннан Рүзәл Шарипов. Менә бу урыннан янгын киткән дип фаразлыйбыз. Бу безнең охрана бүлмәсе. Бу урыннан китеп эшкә кергән. Кунакханә хезмәткәрләре шимбә иртәнге 10 яртыда башланган янгынны искә төшерә. Ут тиз арада бинаның тышкы өлешен биләп алган һәм тәрәзәләрне ваткан. Кара төтен берничә минут эчендә 4 катлы кунакханәнең һәр почмагына диярлек үтеп керә. Бу кунакханәнең янгыннан иң зур зыян күргән өлешләренең берсе. Монда әле берничә көнлек кенә кунакларны кабул иткәннәр. Ялкын бирегә менә шушы тәрәзә аша кергән дип фаразлыйлар. Күрүебезчә, идәндә әле дә пыяла кисәкләре ватылып ята, барысы да кырымда, һавада әле дә төтен исе аңкып тора. Янгын вакытында бинада 20 хезмәткәр һәм 52 кунак булган. Барысында 7 минут эчендә эвакуациялиләр. Ялкын 108 бүлмәнең 7сенә үтеп кергән. Тарттырылган пластик түшәмнәр эреп төшкән, урыны белән суз җыелган, тәрәзә төпләре кырымда, әмма карават, телевизорлар янмаган. Каршы як бүлмәләрдә төтен исен бетереп, юып кына чыгарасы бар. Ресторанга зыян килмәде, менә төтен утырган. Хәзер барысында юабыз, чистартабыз. Бүгенге көндә бүтән урыннар, яңа ел бәйрәмнәренә занимать ителгән урыннар барысы да шул килеш кала. Без берсендә әйтмәйбез. Декабрь башында планнар буенча без ресторан эшли башлаячак дип уйлыйбыз. Ут бинаның якынча 20%-на зыян китергән диләр. Беренче янгын сөндерүчеләр килгәндә бинаның түбәсе һәм 3-4 катларын тышлаган җылыткычы яна иде. Коткаручылар ярдәме белән 72 кеше эвакуацияләнә. Бу эшкә 81 хезмәткәр һәм 25 техника җәлеп ителде. Янгын урынына кичә Яршаулы мэры Наил Мәгдиев та килде. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә ул шәһәр җитәкчелеге кунакханәне төзекләндерергә ярдәм итәчәк дип белдерде. Отель, понятно, это частный бизнес. Билгеле кунакханә бизнес инде ул, әмма без ситтә кала алмыйбыз. Кулдан килгәнчә ярдәм итәчәкбез. Без бу хакта килештек инде. Янгынның сәбәпләрен әлегә тикшерүчеләр ачыклый. Поэтому обязательно окажем помощь и поддержку. Кунакханә бинасы композит материаллар белән тышланган. 2014 елда шәһәрнең башкарма комитеты һәм янгын сөндерүчеләр аның иминлек таләпләренә туры килүен раслаган була. Кунакханәдә ярты ел сайын янгын куркынычсызлыгы буенча тикшерүләр уздырылган. Соңгысы апрельдә үткәрелә. Ул вакытта белгечләр монда 2 җитешсезлек ачыклый. Эвакуация планы дөрес төзелмәгән һәм җитәкчелек янгын баскычларының чыдамлылыгын тикшереп карамаган була. Мондый эш 5 ел сайын башкарылырга тиеш. Барысын төзәткәннәр, әмма ул чакта бинаның тышкы ягына карата беркемнең дә сораулары булмаган. Требования и нормы по пожарной безопасности были выполнены, все документы есть и у них, и у нас, к счастью, все сохранилось. Иминлек таләпләре буенча биеклеге 9 метрдан артып киткән кунакханәләрнең янгынга каршы туручанлыгы 3нче дәрәҗәдән ким булырга тиеш түгел. Аларны янып китә торган материаллар белән тышлау катгый тыела дип белгечләр.
Кунакханәдә тәүлек әйләнәсе кешеләр күп була. Янгын төнлә килеп чыкса, нәтиҗәсе күпкә аянычрак булырга мөмкин иде. Көндез дә 3 кеше төтен исеннән агуланган бит. Әлеге хәл мондый объектларны төзегәндә беренче урында кешенең иминлеге торырга тиешлеген тагы бер кат күрсәтте. Төзелеш материалларына акча жәлләргә ярамый. Мы приняли точное решение, что мы фасад уже не облицовываем. Без инде төгәл карарга килдек. Бинаны композит материаллар белән тышламаячакбыз. Янмый торган тимер эшләнмәләрне кулланырга ниятлибез. Әлегә төзекләндерүгә күпме акча китәчәген әйтү кыен. Якын арада фасадның нинди булачагын эскизда сурәтләп, бу эшнең күпмегә төшәчәген санап чыгарырга телибез. Төзекләндерүнең беренче өлешен ноябрь ахырына кадәр тәмамларга ниятлиләр. Шуннан соң спа зонада һәм ресторанда кунакларны кабул итә башлаячаклар. Яршалыдан Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Юллардан кайгылы хәбәрләр килә тора. Бүген иртән Менделеевск районында 13 яшьлек кызның гомере авариядә өзелгән. Автоинспекторлар ачыклаганча 37 яшьлек Opel йөртүчесе идарәне югалтып, юл читенә чыга. Юлга кире кайтырга тырыша, нәтиҗәдә каршы якка чыгып, Лада автомобиле белән бәрелешә. Opel машинасының пассажир урынында ир-атның кызы һәлак. Машина йөртүчеләр һәм тагын бер пассажир тән җәрәхәтләре алган, аларны хастаханәгә алып китәләр. Республикада ел башыннан балалар катнашында 383 юл транспорт хәлакәте теркәлгән, аларда 16 баланың гомере өзелә. Юл транспорт хәлакәте сәбәпле 13 яшьлек кыз шул урында ук җан бирә. Машина йөртүчеләр һәм Лада автомобиленең пассажиры хастаханәдә. Хәзер әлеге фаҗига буенча Менделеевск тикшерүчеләр эшли. Тикшерү барышын мин үз контролем алдым. Бу көннәрдә юлларда аеруча сак булырга кирәк. Синоптиклар һава торышының начараюын фаразлы. Иртәгә мәсәлән Казанда һәм урыны белән республикада туман төшәргә мөмкин. Буран чыгу ихтимал, җилнең тизлеге секундына 15 метрга җитүе бар. Юлларда бозлавык булачак. Чәршәмбедә шундый һава торышы көтелә диләр республиканың гидрометериология үзәгендә. Температура төнлә -2-гә төшә, көндез +10 тирәсе торачак. Инспекторлар автомобиль йөртүчеләргә тизлекне арттыру һәм кагыйдәләрне үтәмәү фаҗига китереп чыгарга мөмкин ди. Җәяүлеләргә исә яктылык кайтаргыч тосмалары булган кием кияргә кушалар. Татарстандагы көзгө уҗымның 5тән 1 өлеше юкка чыгу куркынычы яный. Моның сәбәбе нидә? Кайсы районнарда хәл аеруча катлаулы? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. 31 августан СВО зонасына Татарстаннан контракт төзеп киткән Россия хәрбиләре өчен яңа социаль ярдәм чарасы гамәлгә кирде. Сүз бер тапкыр биреләчәк акча турында бара. Ул 305 мең сумны тәшкил итә, аны мобилизация буенча чакырылып, 31 августан соң контракт төзегән яки хәрби хезмәткә чакырылып, шушы ук датадан соң Татарстандагы хәрби комиссариатлардан яки безнең республикада урнашкан хәрби частьләрдән контракт төзеп китүчеләр алачак. Моның өчен нинди документлар тупларга кирәк? Бу хакта безгә Батыр дип аталган контракт үзәгендә сөйләделәр. Белгечләр белән Алия Хайретдинова аралашты. Россия армиясында хезмәт итү өчен Татарстанда контракт төзисең икән, яңа социаль ярдәмгә дәгъва кыла аласың дигән сүз. Бер тапкыр бирелә торган акчаның күләме 305 мең сум. Бу акча Россия гражданнарына каралган. Выплаты положены всем мобилизованным гражданам, заключившим контракт после 31 августа. Өлешчә мобилизация буенча хәрби хезмәткә чакырылучылар бу елның 31 августыннан соң контракт төзегән икән, алар бу акчаны алачак дигән сүз. Шулай ук бу социаль ярдәмгә армиягә чакырылган һәм контрактны Татарстан хәрби комиссариатларында яисә хәрби частьләрдә хезмәт иткән вакытта төзегән солдатлар дәгъва кылалар. Аларның кайсы төбәктән булуы мөһим түгел. Башкортстанны ул әллә Удмуртияме? Чакырылучы Россиянең теләсә кайсы төбәгеннән булала. Татарстан территориясендә килешү төзи икән, димәк 305 меңне ала дигән сүз. В 305 тысяч рублей согласно указа Раисы Республики Татарстан. Узган ел илдә өлешчә мобилизация игълан ителде. Аның буенча алынган ир-атлар бүген махсус хәрби операция зонасында хезмәт итә. Ул вакытта угаларга оборона министрлыгы белән контракт төзү хукугы бирелде. Килешүне хәзер имзаласалар яисә бу эшне быелның 31 августыннан соң башкарган булсалар, бу кешеләргә 305 мең сум тиеш. Шулай ук бу түләү хәрби хезмәткә чакыру буенча алынып, әлеге контрактны Татарстан Республикасындагы хәрби комиссариатларда яисә Татарстан Республикасында урнашкан хәрби частьларда төзегән Россия гражданнары өчен социаль ярдәм чарасы буларак билгеләнә.
Никаких бумажных волокит не предусмотрено. Монда бернинди буталчык кагаз эше юк. Хәрбиләр оборона министрлыгы белән контракт төзи. Бу мәгълүмат бердәм системада теркәлә. Шул рәвешле акчада күчереләчәк. Мобилизацияләнгән егетләр белән аңлату эше алып барырга җыйнабыз. Шул исәптән Казан башкарма комитеты белгечләре махсус хәрби операция зонасына барырга җыйна. Исполнительным комитетом города Казани планируется выезд в зону специальной военной операции с целью разъяснения указа мобилизованным гражданам. Моннан тыш контракт төзүчеләргә бер тапкыр бирелә торган башка түләүләр дә саклана. Оборона министрлыгы 195 мең, Татарстанда сафы 105 мең сум түли. Казанда контракт төзүчеләргә шәһәр башкарма комитетыннан тагын 200 мең, эш урыныннан 100 мең сум акча каралган. Тулаем алганда 600 мең сум дигән сүз. Для получения единовременной выплаты в размере 600 тысяч. 600 мең сумлык бу түләүләрне алыр өчен Россия гражданы булырга һәм контрактны Казанда төзергә кирәк. Моның өчен Батыр үзәгенә килеп гариза язу, банк реквизитларын тапшыру зарур. Акчалар шул счетка җибәреләчәк. Денежные средства после прибытия в воинскую часть будут перечислены на его счет. Хәзер кертелгән социаль ярдәмендә исәпләсәк, контракт төзеп хәрби хезмәткә китүчеләр бер тапкыр бирелә торган 900 мең сум акча ала дигән сүз. Яңа указ 31 декабрьгә кадәр гамәлдә булачак. Алия Хайретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада 4 ноябрь Халыклар бердәмлеге көне Мәскәүнең ВДНХ комплексында Россия дип аталучы халыкара күргәзмә форум ачыла. Ул илнең төп казанышларын күрсәтү урыны булачак. Анда 89 төбәк катнаша. Иң матур, кызыклы һәм мавыктыргыч стендларның берсе Татарстанныкы булыр дип көтелә. Һич югы безнең оештыручылар шуңа өметләнә. Аның мәйданы 130 квадрат метр, уртасында бизәкләр төшерелгән шар, аның тирәсендә күп функцияле җайламалар да урнаштырылган. Проекция һәм идәндәге видеолар ярдәмендә бизәлеше үзгәреп торачак. Шар эчендә лекция, остаханәләр уздырачаклар, фильмнар күрсәтергә, балалар өчен интерактив мәйдан оештырырга җыйналар. Анда республиканың истәлекле урыннары һәм әкият риваятләрдәге танылган персонажлар белән танышырга мөмкин була. Кунаклар Казан буйлап виртуаль сәяхәттә ясыйлар. Шулай ук архитектура объектларының 3D модельләре урнаштырылачак. Һәр төбәкнең үз көне билгеләнгән. Татарстанныкы 2 декабрь, ягъни шул көнне күргәзмәне республика рәисе Рөстәм Миннеханов танылган мәдәният әһелләре, спортчылар, журналистлар караячак. Татарстанның танылган артистлары концерт тәкъдим итәчәк. Наш стенд посвящен тому, как Татарстан развивается в рамках национальных проектов Российской Федерации. Безнең стенд Татарстанның Россия илкүләм проектлары нигезендә ничек матураюы, үсүенә багышлана. Анда республиканың уртача 5 ел элек нинди булганы, хәзергесе һәм киләсе 5 елда ничек үзгәрәчәге тасвирлана. Бу һәр тармакка кагыла. Икътисадка, сәнәгатькә дә иң зур игътибар әлбәттә социаль юнәлешкә. Нашей экономики, нашей промышленности, но в большей степени акцент, конечно, будет сделан на социальную сферу. 29 октябрь көнне Төркия Республикасы оешуга 100 ел тулды. Бүген әлеге илнең генераль консулы Казанда тантана уздырды. Ул хакта бераз соңрак сөйләрбез. Кичә мәсәлән юбилей уңайыннан Рөстәм Миннеханов Рәҗәп Таyyip Эрдоганга кутлау телеграммасы да юллаган. Анда Татарстан, Россия белән Төркия арасында хезмәттәшлекне ныгытуда зур роль уйный. Безнең икътисад кына түгел, борынгы традицияләр, мәдәни багланышлар, тугандаш булуыбыз берләштерә диләр. Кутлау сүзләре Казанның Акбарс арена футбол стадионы да чыгарылды. Төркия Татарстанның иң зур икътисади партнерларының берсе. Хезмәттәшлек турында Фәйрүзә Мәҗитова. Бу көннәрдә Төркия Республикасы игълан ителүгә 100 ел тулуны шушы котлау тагын бер кат искәртте. Ул Казанның футбол стадионындагы экранда 3 телдә татарча, русча һәм төрекчә тәкъдим ителгән. Татарстан, Россия, Төркия әлемнәрендә сурәтләнә. Төркия белән Татарстан хезмәттәшлеге елдан-ел ныгый. Товар әйләнеше арта. Узган ел ул 1 миллиард 200 миллион долларга җиткән. Бу 2021 ел белән чагыштырганда 2 тапкыр артык. Турецкий бизнес очень серьезно представлен у нас. Это заслуга господина Эрдогана. После его визита ряд крупных промышленных групп пошли со своими предприятиями на республику. Төркия компанияләре безнең республикага 2 миллиард доллар инвестиция керткән. Әлеге илнең бизнес вәкилләре Россия базарына чыгу өчен еш кына Татарстанны сайлый. 1991 елдан бирле Истанбулда безнең республиканың вәкаләтле вәкиллеге эшли. Сәүдә мөнәсәбәтләре дә, мәдәни багланышларда ныгый. 2012 елда Истанбулда Габдулла Тукайга һәйкәл куелды. Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән баргач чәчәк салмый китми.
Татарстан рәисе җитәкчелегендә республика делегациясе Төркиягә эшлекле сәфәр белән еш бара. Азаккы тапкыр Рөстәм Миңнеханов быелның июлендә Кония провинциясендә булган иде. Ул тракторлар, двигательләр җитештерүче Чумасан заводын, элеватор һәм ашлык эшкәртү комплексларын ясаучы Имаш оешмасын карады. Продукцияләре дөньяның йөзләп иленә җибәрелә. Рөстәм Миңнеханов эшне Татарстанда җәелдерү тәкъдимен ясады. Құдай тілесе, сіз бізге келесіз, мені шулай ешіра, Кониядан бизнесті кетірігі Татарстанға, Россияға, еші кетіп Татарстаннан мұнда проектларды кетірігі. Түркия җитәкчелегенең дә Казанга килгәне бар. 2011 елда премьер-министр чагында Рәҗәп Таyyip Эрдоган КФУда булды. Казан университеты белән Төркия вузлары хезмәттәшлеге турында сөйләштеләр. Казан Piri Boski Federal Üniversitesi'nin değerli Татарлар белән төрекләр тугандаш халыклар. Мин бүген үземне туганнар арасында булган кебек хис итәм. Без бер-беребез белән бик якын. En kalbi duygularımla selamlıyor. Рәҗәп Таyyip Эрдоган белән Рөстәм Миңнеханов азаккы тапкыр 2 ел элек Анкарада очрашты. Ул чакта Төркия президенты Рөстәм Миңнехановның татар стилендә тегелгән эшлекле костюмына игътибар иткән иде. Yakışıklısın sen. Хорошо выглядите, красиво. Рахмат. Мондый күрешүләр ике республика арасын тагын да якынайта. Бүген республикада Төркиянең 10 заводы уңышлы эшләп килә. Аларның саны тагын да артырга мөмкин. Риза Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Төркиянең генераль консулы Угур Йылмаз үз илләре белән Татарстан арасында дуслык мөнәсәбәтләре урнаштыруда зур өлеш кертүче дәүләт эшлекләрен, зыялыларны кабул итте. Бу очрашуда Төркия президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоганның һәм Татарстан рәисенең котлау телеграммаларында укыдылар. Тулырак алдагы репортажда. Бүген башкалада Төркия Республикасы игълан ителүгә 100 ел тулу уңаеннан Төркиянең Казандагы генераль консулы исеменнән рәсми кабул итү үтә. Чарага 150-гә якын кеше чакырылган. Бу министрлар, кайбер район башлыклары, язучылар, галимнәр, депутатлар, журналистлар. Һәрберсе белән генераль консул кул биреп исәнләште. Ул үзе дә әле октябрь башында гына бу вазифага керешкән кеше. Шуңа күрә әлеге чара Татарстан интеллигенциясе белән танышу кебек иде. Тантаналы чара Төркия гимнын тыңлаудан башланды. Аннары генераль консул Угур Йылмаз Төркия президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоганның 100 еллык уңаеннан котлап җибәрелгән мөрәҗәгатен укыды. Sevgili vatandaşlarım, kıymetli misafirlerimiz. Мин зур хөрмәт белән үз илебездә яшәүче һәм дөньяга таралган халкыбызны сәламлыйм. Бәйрәмебезне якын итеп шушы безнең өчен тарихи көн шатлыгын уртаклашырга килгән дусларыбызга ихтирамымны җиткерәм. Бүген бер гасырдан соң без дөньяда үз урынын тапкан көчле дәүләткә әйләндек. Без бу дата белән горурланабыз диелә анда. Инвестицияләр аша без икътисади яктан якынайдык, элемтәләрне тагын да ныгыту өчен җирлек бар дип ассызыклана. Тантаналы чарада Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Ул Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановның котлау телеграммасын укыды. Рустам Нургалиевич Төркия президентына Таyyip Эрдоганга телеграмма ебәрде. Урыс телендә. Ваше превосходительство. По случаю столетия провозглашения Турецкой Республики примите самые теплые поздравления татарстанцев и мои лично. От всей души желаем вам и братскому турецкому народу радостного настроения, незабываемых праздничных впечатлений, крепкого здоровья и счастья. Кунаклар өчен бүген Ренессанс камера оркестры төрек көйләрен уйнады. Катнашучылар әлеге чара Татарстан белән Төркия вәкилләре арасында дустана һәм эшлекле мөнәсәбәтләр урнаштыруга ярдәм итәр дип ышана. Риза Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Борынгы кәсепләр турында музейларда сөйләү генә түгел, ул эшләнмәләрне тормышта кулланылышка кертү, цифрлаштыру заманында бу мөмкин хәлме? Бүген Казанда халык сәнгате һөнәрчелеген үстерүгә багышланган халыкара фәнни гамәли конференция ачылды. Анда шул хакта фикер алыштылар. Ул Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында уза. Казанга, Мәскәү, Уфа, Ижау, Ишкарала, Саранск шәһәрләреннән, шулай ук Азәрбайҗан, Үзбәкстан, Казакъстаннан галимнәр килде. Алар тәҗрибә уртаклашып, халык һөнәрчелеген саклауда багланышларны ныгыту турында сөйләшәчәк.
100% толдан эшләнгән эшләнмәләр. Талны бөгіп, қолдан күн жиһазлар ясаушы балташ ұсталарының хезмәте конференция темасын ашып сала торган отышлы мисалларның берсе. Алар элеккеге кәсепне онытмый, алай гына да түгел, аны заманга яраклаштыра. Талдан үрелгән өстәл, урындык, карават, диваннар хәзер бөтен Россия буйлап сатыла. Мәскәү, Санкт-Петербург, Краснодар якларыннан, Урал якларыннан бик зур сорау бар шушы җиһазларга, чөнки кеше хәзер күбрәк табигыйлеккә тартыла. Аларга кул эшләнмәләре кадерле, агач кадерле. Серебряные монеты использовались отпугивать зло. Киемнәрдәге әлеге шигүле бизәкләргә дә мәгънә салынган. Монда инде Мари халкы киемнәре тәкъдим ителә. В современных условиях, прежде всего, музейные коллекции. Бүгенге шартларда мондый киемнәрне еш кына музей коллекцияләре өчен тектирәләр. Шәхси заказ бирүчеләр дә бар, әйтик, милли кафелар сорый. Кулдан чигелгән сувенирлар эшлибез. Борынгы кәсеп саклана, әмма аны белүче остазлар гына аз кала. Борынгы үрнәкләр белән заманчалаштырып тегелгән менә бу күлмәкләр Казан дәүләт мәдәният институты студенты Наилә Борһанова иҗаты. Вузда грант буенча эшлиләр. Туқыма, керамика, агач эшкәртү буенча лабораторияләре бар. Әйтик, бу этно коллекцияны инде Италия, Швеция, Казакстанда күрсәтергә өлгергәннәр. Тарихны да саклап калабыз, милли костюмнарда тегәбез, без аларны биюләрдә күрсәтәбез, театрларда күрсәтәбез. Ә менә моны без һәрбер кешегә этно показлар дип атала, заманча менә без кичкеләргә барганда аны кияргә була һәм көн сайын йөргәндә, көндәлеккә дә без аны кия алабыз. Борынгы кәсепләрне дөньяда ничек саклыйлар, бүгендә кулланылсын өчен ниләр эшлиләр? Конференциядә төрле төбәкләрдән Азәрбайҗан, Казакстан, Үзбәкстаннан килгән галимнәр катнашында фикер алышалар. Үткән инде ул, хәзер анданың дөнья үзгәрә, цивилизация дип әйтәбез. Әйтик, икътисадның төрле мөмкинлекләре, яңа товарлар чыга. Бөтенесе дә кешене адәм баласын кызыктыра. Ә инде үзебезнең ата-бабалардан калган киюнүгә карыймы, яшәү рәвешендәге бөтенлеге. Аларны инде бүгенгесе белән катнаштырып, бүгенгесе белән ничек итеп бергә алып барырга, үстерергә, саклап калырга. Бүген инде галимнәр менә шушы турда сөйләшәләр. Халык сәнгате һөнәрчелеген үстерү максатыннан бездә конкурслар уза, акчалата грантлар бирелә, дәүләт программасы бар. Идел буенда яшәүче халыкларның традицион костюмнарын элек ничек булган, шул өлгеләре белән аерым китап каталог итеп бастырып чыгардылар. Ул шушы тармакта эшләүче дизайнер осталар өчен өстәл китабы чыганак булып хезмәт итә ала. Бу юнәлештә республикада алып барылган эшне кунаклар бүген югары бәяләде. Татарлар дөньяга күн мозаикасын, алтыннан чигү, ювелир эшләнмәләрен танытты. Бу мирасны күпләр белә. Димәк, шушы юнәлештә җитди эш алып барыла һәм аның нәтиҗәсе бар. Үзебездә Казакстанда тормышка ашырырга үрнәк мисалларны барладым да инде. Республика рәисе Казанның элеккеге ЦУМ бинасында халык сәнгате һөнәрчелеге үзәген булдыру карары кабул итте. Монда һөнәрчеләр өчен остаханәләр булдырылачак. Әле башкарасы эшләр күп диләр Фәннәр академиясендә. Многие вещи, то, что связано с народным правом, связано с историей. Халык һөнәрчелеге тел, археология, тарих белән тыгыз бәйләнгән. Барлык галимнәр бу юнәлештә бергә тәҗрибә уртаклашып, көчләрне берләштереп эшләргә тиеш. Бу эш башланды дип тә әйтә алабыз. Конференция шуның бер мисалы. Конференция 2 көн дәвам итәчәк. Төрле өлкәләрнең, милләтләрнең халык сәнгате һөнәрчелеген саклау буенча эшчәнлеге хакында чыгышлар яңгыраячак. Бу юнәлештә белем бирүдәге казанышлар һәм проблемалар турында фикер алышачаклар. Милла Сәфидинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов Казан Кремлендә Туполев җәмгыятенең идарә директоры Вадим Королев белән очрашты. Алар Казан авиация заводы филиалын үстерү турында фикер алышты. Шулай ук Ту-204 гражданлык очкычлары һәм Ту-160 стратегик ракеталарын җитештерүне арттыру өчен оешманы яңарту турында да сөйләштеләр. Бүген Казанда Бөек Ватан сугышы ветераны ТСРның халык рәссамы Владимир Поповны соңгы юлга озаттылар. Ул 99 яшендә вафат була. Хушлашу мәрәсиме заманча сәнгать галереясында узды. Монда рәссамның остаханәсе урнашкан була. Владимир Попов 1924 елда Мариупольдә туган. Казан сәнгать училищесын тәмамлагач, Татар сәнгать фондында эшли башлый. Индустриаль һәм архитектура пейзажларын, шәһәрләр үсә, Татарстан нефте, КАМАЗ дип аталган картиналар циклын иҗат итә. 90нчы елларда гарәп графикасы белән кызыксына башлый, җидди шамаил ясаган. Владимир Попов ТСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, ТСРның халык рәссамы һәм Россиянең атказанган рәссамы исемнәренә лаек 2014 елда аңа Габдулла Тукай премиясе тапшырыла.
Республика рейсы Рүстәм Миннеханов, хөкүмәт әгъзалары Владимир Поповның туганнары һәм якыннарының кайгысын уртаклашты. Иҗади осталыгы һәм фидакар хезмәте өчен ул дәүләт бүләкләренә лаек булды. Владимир Александрович гомеренең соңгы көннәренә кадәр хезмәт итте. Ул ватанпәрвәрлек, хезмәт сөючәнлек һәм җаваплылык үрнәге булып безнең күңелләрдә калачак. Кешеләргә җылы мөнәсәбәте, дөньяны танып белергә омтылуы үз эшенә тугрылыгы белән аерылып торды. Талантлы рәссамның якты истәлеге безнең йөрәкләрдә сакланыр диелә. Рүстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Азгат Сәфәров имзалаган кайгынамәдә. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне уңайнан Казанда берничә вакыйга узачак. Алар инде 1 ноябрьдән үк башлана. Әкият Курчак театрында оперение театр студиясе без бергә без көчле дип аталган концерт куячак. 3 ноябрьдә Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә Татарстандагы милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына йомгак ясыйлар. Монда республика җитәкчелеге катнашында Татарстан уртак йортыбыз дип аталган этномәдәни фестиваль узачак. Шулай ук 3-ннән 8-нә кадәр этнография диктанты язарга мөмкин. Ул илебез халкы аларның мәдәниятләре белән таныштыруны күздә тота. Берсеннән 10 ноябрьгә кадәр Залесный мәдәният үзәгендә Идел буе халыклары курчаклары күргәзмәсе оештырыла. Шулай ук районнардагы башка мәдәният йортларында фестивальләрдә узачак. Дүшәмбе хәбәрләре шундый булды. Һава торышы турында мәгълүматны Хайрат Шамс җиткерер. Сау-саламат булыгыз. Автогидроподъемники. Красная машина. Твоя победа. Твой характер. Жар, кашель. Что это? Грипп, ковид или ОРЗ? Найти ответ помогут в гемотест. Общий анализ крови и маркер воспаления за 490 рублей. Диагностика инфекции со скидкой 20%. Пришла Гайша по Крайханупе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей Котофей. И за неделю поймал всех мышей. Большие неприятности начинаются с маленькой дистанции. Держи дистанцию. Ришат Фазли Ахмедов үзенең күңелгә үтеп кирерлек җырлары белән яңа концерт программасын тәкъдим итә. 1 ноябрь булып үтәсе. 2 Мамадыш, 3 Сарман, 6 Түбән Кама, 7 Менделеевск, 8 Актаныш, 9 Зәй, 13 Алабуга, 14 Әлмәт, 16 ноябрь Баулы. Билетлар шәһәр һәм район кассаларында. Нас там, где ездят машины. Этой осенью в Казанском цирке Артур и Карина Багдасаров. Программа для влюбленных в цирк. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда бу көннәрдә һава торышы тотырыксыз булып кала. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармленд аптекаларында гына сатыла. Телефон 8-927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча киләсе тәүлектә явым-төшем көтелә. Температура күтәреләчәк. Орша, Биектау һәм Кукмарада болытлы, урыны белән яңгыр һәм җипшек кар. Көндез температура 5 градуска кадәр, төнлә 2 градуска кадәр җылы. Бу Тәтеш һәм Апаста тагында җылырак. Көндез 9, төнлә 3 градуска кадәр. Болытлы һәм яңгырлы була. Ширмешән, Яңа Шишмә һәм Аксубайда да болытлы, урыны белән яңгыр.
көндіз температура 8 градусқа қадар, түнле 3 градусқа қадар жылы. Әгер Жетүбән Кам һәм Сарманда болытлы, яңгырлы көн фаразлыйлар. Көндіз температура 1 градустан 5 градусқа қадар, түнле 0 градустан 1 градусқа қадар. Бүгілмә Азнақай һәм Урыссуда көндіз +6, түнле +3 градус. Болытлы, урыны белән җепшек кар һәм яңгыр. Татарстанның туристлык зоналарында да тутырыксыз һава торышы фаразлана. Зөядә болытлы, яңгыр һәм җепшек кар көтелә. Температура көндіз 5 градус жылы, түнле 2 градус. Булгарда тагында жылырак. Көндіз 8 градусқа қадар, түнле 2 градусқа қадар. Болытлы, яңгырлы көн фаразлыйлар. Алабугада җепшек кар. Көндіз 5, түнле 1 градус жылы. Казанда киләсе тәүлектә болытлы булачак. Яңгыр көтелә. Көндіз температура 6 градус жылы, түнле якынча 2 градус. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Көн батыштан секундына 4 метр тизлектә җил көтелә. Дымлылык 88%. Җирнең магнит кыры тыныч. Синоптиклар мәгълүматлары буенча ноябрьнең 1 көнендә һава торышы үзгәрмәячәк, ә температура тагында күтәрелә. Әлегә менә шулар. Сәламәтлегегезне саклагыз.